Biz bik qat бәхетле. Шуны гына әйтәсем килә. Бик җиңел булмады инде безнең вакытларда. Үзем адам авыр заманы бик каты юк заманы инде. Шулай барын бергә барын юк итеп, икәү бергә тату булгач, шулай итеп ул үткәнде баршыда җиңел үтте дип әйтсәк тә була. Икәү тату яшәдек. Бер-беребезнең аңлашып яшәдек. Ул икәү тату булгач, бөтен авырлыклар җиңеп була икән инде ул. Тәртипле семьягә төштек. Безнең әткәйләр инде алар тәртипле булганнар. Әткәй безнең колхозлаштырган председатель булып эшләгән. Кайнатам. Кайнанам партург булып эшләде. Алар активлары барса да. Тәртипле семья, малайлар да тәртипле үстеләр. Жарамый дидек. Алар өстәлдән әйбер дә алмадылар. Сузылып сырамыйча. Шулай 8-не бетермичә клубка чыкмадылар. Эшләреннән жалу килмәде, Аллага шөкер. Бер авылда да бер кеше сүз әйтүче булмас насыйп булса. Фирзәр инде ул шушы юлдан китте. 3 яшеннән шулай җырды инде ул. Музыкага гашыйк булды. Концертларга барсак шауып кайтадыр, иманат барадыр. Ул бик каты шуна гашыйк дип. Аннары 8-не бетерде дә китте Лениногорскига музыкальный педагогический училище бетерде 5 ел. Каршы булмадыгызмы аның шулай артист Теләсән ишәсен дидек. Үз теләге булгач, каршы килмәдек. Шуны әйтәм. Фирзәр безгә кертте телефон. Бөтен малайларым белән сөйләшеп ятам. Кызым җаракта минем хат язышмыйбыз, звонить итеп ала. Менә шул бик зурный. Нәрсә кирәк? Хутлап торалар. Гаилә өчен, моның тормыш өчен бик әниләрен бик ихтирам итә. Әтиләрен бик каты ихтирам итә. Аллага шөкер. Үземне бик бәхетле саныйм. Аның бик еш гастрольләрдә булуы сездән индидер көнчелек хисләр уятмыймы? Гастрольләрдә булганда мин ул көнчелек хисләре турында уйласаң, 23 ел буе тату гаилә булып яшәп булмас иде. Менә ул гастрольләрдән кайтып кергәндә инде анардан да бәхетле мизгел юк дип әйтәм инде мин. Ул килеп шатланып кайтып керсә, балаларны кызым, улым дип кочакласа, алар әтием, әнием дип теге әтием дип барып кочакларына асылсалар, алардан да бәхетле нәрсә юктыр дип уйлыйм. Менә сез аның иҗатын ничегрәк бәялисез? Иҗатын бәялим. Ул менә беренче җырларын яза да иң беренче миңа җырлап күрсәтә. Наилә бу матурмы? Фирзәр, бу җырың бик матур түгел дисәм, бу Наилә популяр була. Сиңа ышанмаган җырлар дип кайвакытта шулай әрләшеп тә тавышланып та китәбез. Шул җырларны беренче яза, аннары миңа күрсәтә инде. Иң беренче кемгә җанында иптәше бит инде. Шул бергә җырлар язып, җырлар язгач инде матурмы дип кат-кат җырлый юланы, икешәр көн уж инде теге күңелгә сеңә бара, аннары җырлар матурая бара, тыңлаган сайын җырлар матурая бит ул. Менә шулай бергә җырлар белән Сезгә багышлап язылган җырлары бармы? бар аның тик сиңа дигән җыры да бар, аның бик каты туган көнемә 35 яшьлегемә язган җыр бар иде. Аннары соң Илсаф моны бик каты матур җыр бирде, аның тоже миңа багышлап язган. Seni görüp güne uyandım da aşık buldum bütün şifanğa. Bu havana sinde sulısın biz, yaşısın biz canım sinanda. Nazlar için sinejiler ise yürürken sine davat
бәхетме, син бәхетсез булсаң бәхетсез мин, син бәхетле булсаң бәхетле. Назлар өчен сине җилләр исә, күрер өчен сине таң ата, әллә Ходай үзе сине миңа, әллә мине сиңа яраткан. Назлар өчен сине җилләр исә, күрер өчен сине таң ата, әллә Ходай үзе сине миңа, әллә мине сиңа яраткан. Әллә Ходай үзе сине миңа, әллә мине сиңа яраткан. Әллә мине сиңа яраткан. Фирзәрнең бик күп җырлары да биредә, буа җирендә туа. Һәм иң якын дусларын да ул туган җирендә таба. Монда аның 20 ел янәшәдә гел ярдәм кулын сузарга әзер торучы якташ җан дусты Мәсгуд әфәнде яши. Беренче тапкыр дуслашып китүләренә дә уртак бер омтылыш, җырга, моңга мәхәббәт сәбәпче була. Ул чакта Мәсгуд мәдәният йортында эшли, өздереп гармунда сыздырырга да бик хирис була. Шулай уртак шөгыль, уртак тел табып, дуслашып китә егетләр. Ә Мәсгуд хәзер Буа каласында беренче эшмәкәр. Җай чыккан саен гармунын да онытмый. Фирзәрнең дуслары күп әлбәттә, тик нигәдер ул Мәсгудны иң якыны һәм бердән-бер дип атады. Ул кайткан саен дусты янына сугылып үз фикерләрен, планнарын уртага салып, аның белән киңәшләшә. Эчкерсез ышаныч, ярты сүздән дә аңлашу. Кайвакыт шаярышып та алалар. Фирзәр табигате белән бик шук шаян кеше ул. Ижау шәһәрендә Фирзәрнең шулай күптәнге гаилә дуслары Нәкия ханым белән Рамаил әфәнде яши. Вакыты булганда яисә гастрольләр белән килгәндә ул аларны да онытмый. Бирдә шулай Фирзәрне бик җылы каршыладылар. Беренче тапкыр Ганиевләр гаиләсе Фирзәрне аудиокассетадан 89 елда ишетәләр һәм иҗатына гашыйк булалар. Ә якыннан танышу бераз соңрак 93 елда була. Биргә Фирзәр үзе беренче тапкыр иҗатташ дусты Салават Фәтхетдинов белән килә. Нәкия ханым ул чакта Салават гел Фирзәр язган җырларны гына башкара иде дип искә алды. Һәм ул Фирзәрнең бик үзенчәлекле шәхес, сизгер, үтән эчкә күңелле кеше булуы турында бәйнә-бәйнә сөйләде. Оннан гел уңай энергия агыла диде Нәкия ханым. Кыскасы әлеге гаиләдә аның иҗатын яхшы беләләр һәм бик хөрмәт итәләр. Хатташа таныштык, хаттымда сагышым, тиң күрмәс шибәрдән, хат көтеп ялгыштым. Бик тараф идең син, башканы сөйлең син, хат язма бар бен, яндырам дидең син. Бик тараф идең син, башканы сөйлең син, хат
yazma var bir yandıram dediksin. Yaşlığım yarası yazmışım hatası hakkını da hatların nigutuğa atasın. Sağışlı günlerim yıkısız dinlerim hat yazsam yandırıp siversin güllerin. Sağışlı günlerim yıkısız dinlerim hat yazsam yandırıp siversin güllerin. Yalkını kullanına taşırır yüreğim yanıın hissine taşırır. Sinden hat kirge ümittim yürürken benim hat kuşunu şılıtsa şu jitken. Sinden hat kirge ümittim yürürken benim hat kuşunu şılıtsa şu jitken. Hat kuşunu şılıtsa şu jitken. Sinden hat kirge ümittim yürürken benim hat kuşunu şılıtsa şu jitken. Benim hat kuşunu şılıtsa şu jitken. Zamanında Фирзәр Мортазинны танырга теләмәүчеләрдә, аяк чалырга маташучылар да булмый түгел. Була, әмма чын талант ул нинди генә шартларга да карамастан гөрләп үсә. Чөнки аның тамырлары бик тирәнгә урнашкан. Аның үз моңы, үз җыры бар. Табигаты белән үтә шикерсез, мөлаем кеше ул Фирзәр. Аның белән күпме генә аралашсаң да туймыйсың. Салават белән бар балдаклар белән җырлады. Шуның сире бармы? Bir nesirler yok onun. Dırısını etken vakitte annem de klipte seyirdi. Parvaldatlarını yazgandan soң ana Salatqa men bergen iştinde ulanı jırlap жерде. Bir konsert vaqtında jırlap oturam. Bizim ит шулай Salatqa tegi экспронт белән кызык әйбер эшләргә яратабыз. Телевидение төшергәнне күреп алдым. Утыра залда хатыны белән, Ләйсән белән Салават. Дип әйтәм шыгалы. Чыкты, шуннар экспронт белән алдан әзерләнгән әйбер түгел. Шундый чыгып, шуннан жырладык біз аны. Чөнки парвалдаклар күп кенә җырлар безнең Салаватка уртак бит. Ана күп еллар җырлар яздым мен. 11 ел. Инде уртак җыр булгачтын, залданы күргәч, телевидение төшергәчтен бер кызык булсын дип мен аны чакырдым. Ул да каршы килмәде. Чыкты, җырлады шу гына. Парлы балдаклар дигән җырны бар кызлар беләсез. Иң беренче Салаватны халыкка бу ел яңа җыр дип җырлаган иде. Мин аны үзем генә җырлаган, чөнки аның анда күп кенә өлеше бар да халыкка популярлаштыруда. Салават нишлибез? Беренче күп мен җырлыйм, икенчесен икенчесен икәү җырлыйбыз. Дөресен әйткән вакытта Фирзәр, син бүген монда бу залда хуҗа, шуңа күрә нәрсә әйтәм шул булыр. Parvaldaklar Allah vəədələşkən parlar bir sene berse sigar yar İki bölgene bulsun ömürlükə balsın bir-birine birgən baldaklar İki bölgene bulsun ömürlükə balsın bir-birine birgən baldaklar
eriydi İzgine hisler var balmaklar Iğrak eylesin Taklanmasın aklı Yuvarmasın saklı Siyavgınlıkka eylensin Taklanmasın aklı Yuvarmasın saklı Siyavgınlıkka eylensin Baldaklar birge, durlar size şirge Barı birge, parlıklarda Yürüyor eyten, ömürlükke jiter Durmasın kubatların uzmanında Yürüyor eyten, ömürlükke jiter Durmasın kubatların uzmanında Torezlerge, parlı bulvarda Biz Gil Murtazinlarni ashlaymiz har. Benim enekashi Ilsur bizning konferensiya, men de jırlayım. Benim kızım Şulpan jırlay. Ana Ilsurning turmush iptashi Mevlide. Salavat talik ishlagan bo'yicha biladir xalq. MR.RamaiL Murtazin. Osingina gitarist yigit. Bizning aranjировщик, ol ham uning xotini. Shulay bizning bilan birga ishlaymiz biz. Endi biyuga kelgan vaqtda biyular maxsus biyu ishlarimiz yo'q, lekin mana chaqirg'ashdan kelganlar. Tatar halkı bitinde basında yarata, yumurunda yarata, jırında yarata, büyüde gerek. Mana şulay ettirip bizning sastaf bilan şulay jirganga ko'ra bizga gastrolda aruga artık sezip bulmay, tugan kishilar yanında bo'lg'ashdan, lekin sog'indir endi. Uyga qaytasi kela, shu bir jidek nazing tuyib qaytasing da, ish turtkin turasing, ishagan shekilli yog'ana chiqib ketasi keladi. Ansi endi aqshadan g'ana tugul. Nechtir holatni ko'rasiz keladi. Kullarımda garmın, yüreğimde var mı? Beni uğram buylap bir kesi. Gönlerde tırgaş, sur vereyim bak bulgaş. Nişikine iken anı sütesi. Uzun beni oğul, uğranların. Bastırıp bir gülgeli uğranların. Sırlarını garmın hep silesin. Eydim birim sana ilesin. Sırlarımı garibim silesin Eydim birim sana ilesin Sızdırıpla uylap, ola uğram buylap Yanıgıstan ile öpür usası Uğramlarını iğilep, seni oygan iğilep Mağlığına matır cennet susası Uzimeli oğul, uğramların Bastırıp bir güneli buranların Sırlarımı garibun hep silesin Eydim birim sana ilesin Uzimeli oğul, uğramların Bastırıp bir güneli buranların Sırlarımı garibun silesin Eydim birim sana ilesin
çıksan bir küresi Yanlarıma barıp kullarından bağlı Rişikirleyken sine übesi Olsun beni olur uğranlarım Bastırıp bir güne vuranlarım Sırlarımı garımım silesin Eytip benim sima gilesin Eytip benim sina gilesin Zibere olur uğranlarım Bastırıp bir güne uğranlarım Sırlarımı garımım gilesin Eytip benim sina gilesin Sırlarımı garımım gilesin Eytip benim sina gilesin Кичкенеден үк жырларга яратадыр ем. Әти белән үзем без бит инде җырчы семьясында музыка тыңлап үстек. Аны тыңлап үскәч бит үзең җырлыйсы килә, әти дә инде ярдәм итә анага үзем дә. Менә бергәләп шулай. Менә син үзең юрист та, җырлыйсың да, киләчәктә син кем булырга телисең? Юрист дип уйлыйм. Чөнки җыр бит ул хобби кебек тә. Җырлап та була, юрист та була. Мин әтине бик тә яратам, миңа бик тә ярдәм итә. Иң беренче ул минем дустым. Әтиң синең ниндирәк кеше? Әйбәт кешеме? Кырыс кешеме? Усалмы? Минемчә ул бик тә әйбәт кеше. Ул аның белән көлеп тә була, уйнап та була. Бик тә әйбәт кеше. Авырмасын инде. Ушулай матур гына җырлап жатсын. Бик зур рәхмәт анарга безгә булышкан өчен, караган өчен, тоткан өчен. Min gayetle tugel, xıyanet
Эстрадабызның иң якты йолдызлары Зәйнәп Фәрхетдинова белән Зөфәр Билаловның да иң яраткан һәм хөрмәт иткән дусты һәм композиторы ул Фирзәр Мортазин. Зәйнәп Фәрхетдинова сәхнәдә үзенең беренче адымнарын ясаганда Фирзәрнең иҗатына мөрәҗәгать итә. Һәм бу шәхес белән дуслашып китүләре дә нәкъ шул чорда була. Bizden kutu bilen bilgili ali student vakittan ok şu bizim bu ayaklarında gastürler bulgan doğuk bizden icatı bilen soqlanıp şunun kadarlık neydi fenomen dep şulaqtan şaqatıp yürgen kişi biz indi bilgili bik köp derejelerge bik köp oңышларга erişti hem köp kine jırçılarga motor jırlar yazıp berdi ol indi нәрсә әйтәскелә җанапта безнең шушындай Фирзәр кебек талантыбызның булуы ул билгеле тагын бер баскычка күтәрде безнең эстрадабызны. Ул шушы үзенең югары ирешкән уңышлары белән дә барбыр. Мин кешене иттем, яки мәсәлән, ул минем ничектер җырымны җырлап кеше булды дип тә бернинди андый начар сүз дә ишеткән юк. Менә кеше буларак та ул үзенең улы икәнен белдерде үзләренең баш аралашулар белән дә инде гаиләсе бик матур, кызлары, малайлары бар. Шуңа күрә аңарга киләчәктә бары тик шушы моңнарын халыкка җиткерүдән ничек тә туктамасын дип теләп каласы килә. Фирзәр булмаса безнең татар җыр эстрадасы ул бик тә күпне югалткан булар иде. Шуңа күрә безнең Фирзәрнең булуы безнең һәммәбезгә дә кирәк. Халкыбыз аның җырларын һаман көтеп тора. Уңышлар аңарга. Satılıp anene küsen olanı kışağıma dünya vakta parana esinema parama İkkişler üzgermiyor zamana dünya vakta parana esinema parama İkkişler üzgermiyor zamana Yüzü gelmiyor